Siz yoğunluklar çağrılışın qaraysiz, studiyada Alina Valiyeva, исәнмесез? Құтқарығысы bizni suv basam 26 komplekste yaşayışçılar idarəşi kompaniyadan onlarının yurtunda remont başqarını sırayı. Şollu onkodispanserində unikal operasiya uzdırdılar, tabiplar 20 kilogram şişni aldılar. Tilegen her kim test ötüp özünün ВИЧ statusun bile oldu. Şehirde Stop ВИЧ Speed Россия kulem aksiyası uzdu. Ярдәм итегесе безнең йорты су астына китә. Шалатовының кайнар элемтәсенә ярдәм сорап 26 комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Иске 5 картлы йортлар температура тибрәлешләренә каршы тора алмый. Әлеге хәлне хәбәрчебез күреп кайтты. Дүшәмбе көнне кич белән 26-18 йортында яшәүчеләр шундый күренешкә юлыккан. Эштән соң ял итү урынына аларга үз фатирларын су басудан коткарырга туры килә. Барысына да уңай температура, кар эруе вакыты белән яңгыр яву, яңгыр коеларының яхшы эшләмәве сәбәпче ди чалалар. Торбалардан көчле су агымы үтә һәм могҗиза белән генә фатирларга акмыйча кала. С 4-го этажа водопадом уже текла вода. Первый этаж, второй этаж, вообще у нас уже водой было заполнено. Все это стекало в подвал. Сколько раз уже заявки подавали, и каждый раз отписываются только тем, что все сделали, заявка выполнена, но никаких этих нету. Трубы все уже старые, гнилые. Приходят, чистят ливневку только и уходят. Иртә белән подъездны тәртипкә китерү җыештыручыларга калган, ул барлык катлалардагы пычракны юган. Тик су басу теләсә кайсы мизгелгә кабатланырга мөмкин ди шәһәрдәшләр. Хезмәт күрсәтүче оешма исә хәлне шәһәрләүдән баш тартты. Җәй һәм көз айларында йортта яшәүчеләр яңгырлар аркасында интеккән, кыш килү белән дә хәл яхшырга охшамаган дип зарлана чалалар. Дым аркасында күгәрек барлыкка килергә мөмкин, бу сәламәтлек өчен куркыныч. Шәһәрдәшләр идарәче компаниyaдан әлеге проблеманы хәл итүне сорый. Лилия Гадина, Русланбек Мухамедов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Онкодиспансерның Шоллы филиалында беренче тапкыр 20 килограммнан артык авырлыктагы сирәк очрый торган шишне алу буенча операция үткәрелде. Заманча җиһазлар Казан һәм Шоллының компетентлы табиблары ярдәмендә операция уңышлы узды. Пациентның хастаханәдән чыгару мизгелләрен безне төшерү төркемендә күреп кайтты. Алабугадан 48 яшьлек Раушания Әхмәтгәрәева да шиш якынча ел ярым элек барлыкка килгән. Беренче вакытта ул акырын һәм сизелмичә үскән, тик соңыннан бик зур үлчәмгә җиткән. Онкодиспансер табиблары сүзләренә караганда, аның өчен 15 айлык йөклелек белән чагыштырырга мөмкин булган. Я не подозревала, я думала, у меня грыжа, и я как бы полненькая была, у меня живот как бы всегда был. А потом я стала худеть, и тут люди стали обращать внимание, а я-то как бы на себя больно-то не обращаешь внимания. Я думал, что грыжа. Сулу шалу һәм йөрүгә бәйле проблемалар белән ханым яшәү урыны буенча хастаханәгә мөрәҗәгать иткән һәм инде 19 ноябрьдән Алабугалы Шоллы онкология диспансерына күчерелә. Шишне алу буенча операция Казан һәм Шоллы мультидисциплинар командаларының сизгер җитәкчелеге астында 5 сәгатькә якын дәвам итә. Мы пошли на такой шаг, что взяли ее на операцию, хотя довольно высокие риски были остаться и на столе, и потерять пациентку. Но все удалось хорошо. Удалось удалить правую половину опухоли массой 13 килограмм вместе с почкой. Исходила опухоль из паранефральной клетчатки. Слева, значит, удалена опухоль массой порядка 9 килограмм. То есть общей сложностью около 20-22 килограмм опухоль. Шоллы онкология диспансерының эш дәверендә медиклар 400 операция уздырдылар дип сөйләде баш табиб Алмаз Хаҗиев. Хирургия сулы бигрәк тә сөт бизе яман шеше, ашказаны, ишәк тракты, урология һәм гинекология авырулары буенча таләп ителә. 20 килограммлы шишне алу буенча операция исә онкодиспансерда әле беренче тапкыр уздырылган. Население стареет, значит, сейчас все больше выявляются онкологические заболевания. Конечно, свою роль играет ковид, это вот отсутствие диспансеризации. Люди не обращаются, ну и, соответственно, растет заболеваемость, и, к сожалению, она идет на
запущенные стадии. Пациентка келгәндә хәзерге вакытта аны хәле тотрыклы, хәзер аны озак вакытлы тернәкләнү көтә, ул инде аны өйдә узачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шәһәрдә Стоп ВИЧ-СПИД Россия күләм акциясы узды. Аны СПИДка каршы көрәш көне уңайнан оештырдылар. Акция кысаларында теләгән һәркем тест үтеп үзенең ВИЧ статусын белә алды. Энтузиастлар бульварында мобиль пункт эшләде. Тулырак киләсе материалда. Шалда мындай төр аноним экспресс-тест ясау буенча акцияләрне һәр даим үткәреп торалар. Мобиль пунктка 18 яшы тулган теләгән һәркем килеп ВИЧ инфекциясенә тест үтә алды. 10 ай эчендә генә шәһәрдә ВИЧ инфекциясе 109 кешедә табылган. Я просто проходил мимо, и мне предложили это сделать. Я не знаю свой результат, поэтому решил поучаствовать. Это действительно очень важно, потому что, это на нас не написано, то есть болеем, не болеем мы. Чтобы это здоровье свое знать. Вот я первый раз сдаю. Наркоманов много, пьющих много. Я думаю, нужно. ВИЧны юктырганнан соң күпчелек кеше берни дә сизми. Инфекция сакланмаган җинси мөнәсәбәтләр, наркотиклар куллану нәтиҗәсендә һәм авырлы анадан баласына югарга мөмкин. Тест проводится анонимно, без предъявления паспорта или любого другого документа, бесплатно и экспресс-методом. То есть тест точно такой же, как если бы вы сдали кровь из вены в поликлинике. Проверяются антитела на ВИЧ-инфекцию. Тест өчен бармактан бер тамчы кан җитә. Авыртмый һәм уңайлы да. Нәтиҗәләрне урында ук белергә мөмкин иде. Бер сызык булса тест тискәре, ә инде 2 булса ныклап тикшеренергә кирәк дигән сүз. Мобиль пункттан тыш ВИЧ инфекциясенә анализны СПИД үзәгендә дә тапшырырга мөмкин. Лилия Хабибҗанова, Арина Разова, яңалыклар. Соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 242 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалода узган тәулектә коронавирусын тагын 34 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 30 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 38,053 очрагы билгеле, аларның 31454 терелгән, 306-сы узган тәулектә. Физик мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшләр бассейны һәм музейларга бушлай бара алачак. Инвалидлар декадасы якынлаша. Шул уңайдан инвалид шәһәрдәшләребез аеруча игътибар үзәгендә булачак. Тимер аякларда шуу, яңа ел бәйрәменә чыршу уенчыклары ясау, кызыклы шәһәрләр белән очрашу. Булар барысы да волонтерлар һәм яшь тимурчылар хәрәкәте ярдәме белән оештырыла. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә Шалода 32 меңнән артык физик мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшебез яши. Аларның 2300 балалар. Біз сіздің есігізге шүрәбіз коронавирус инфекциясы білән ауырышылар саны арта, прививкам ясатырға ашығыз, чөнки ул вирусны яқтырмас үшін ең ышанычлы ысул, өзігізні һәм якындарыгызны саклағыз. Бүгінге шулар иде, мен Алина Валиева, сезнең белән сау булашам, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Черная пятница в центре Слуховидекс. Только до конца ноября скидки на слуховые аппараты 20%. Телефон 22 2062. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 39 23 23.